Калабыздың өлгүлү билим бирүү учрежденияларының биреһе булган Ирәндек лицейы ошо көндәрдә тагы ла бер сагу сара менән кабандырды. Был юлы лицей коллективы оештырган Тапаков укулары зона конкурсына Урал аръягы төбәгенең төрле тарафтарыннан катнашучылар йыелды. Былтыр безнең мәктәп ЮНЕСКО буенча ассоциацияланган мәктәп исемен алды. Шуңа күрә төрле саралар үткәрәбез. Бына бүген без билгеле язучы, бездә укытучы булып эшләп китте. Барыгыз да беләһегез, Атайсал гәзитенең мөхәррире Хәйдәр Нигъмәтулла Тапаковтың Тапаков иҗатына арналган Тапаков укулары зона буенча бәйгеһен үткәрәбез инде. Был бәйге шулай ук Башкортстанның 100 еллыгына ла арналган. Был бәйгелә зона буенча булгасы Хәйбулла районы, Әбиәлил, Баймак, Йылайыр һәм хатта Көйөргәде районында катнашучылар бик күп. Был Хәйдәр Нигъмәтовичның иҗатын яраталар, укыйлар икәнен күрһәтеп тора бит инде. Төрле секциялар буенча үзләренең шигырьләрен язучылар бик күп. Һәм әлбиттә Тапаковтың иҗаты буенча иншалар, ыссылар һәм тикшеренү эшләре һәм хатта видеороликтар төшерделәр инде балалар. Билдәле язучы, Атайсал төбәк гәзите мөхәррире Хәйдәр Тапаковтың иҗатына арналган конкурс 2 этапта барды. Унда мәктәп укучылары, студенттар, укытучылар үзләренең төрле юнәлештәге иҗади эшләрен җибәрде. Тапаков укулары быел беренче тапкыр гына үткәрелә. Әмма катнашырга теләүчеләрнең күп булуын исәпкә алып, без ел һайын үткәрергә булдык. Һәм киләсәктә Алла бирһә, зона буенча гына түгел, ә бөтен республика кимәленә алып барып еткергә уйлыйбыз инде. Конкурс сиктәрендә оештырылган сарала 5 секция эшләне. Инша язу буенча Баймак калаһының 2нче мәктәбе укучысы Мәлик Вәлиев иң остаһы дип билдәләнһә, драматургия юнәлешендә Сибай калаһының 9нчы лицей укучысы Александра Юринаның эше хокландырды. Баһалама комиссия әгъзалары билдәләвенчә, Тапаков укулары конкурсы иҗади эшкә, фәнни эзләнүләргә зур этәргес булды. Тимәк, уның дәвамы ла буласак. Гөлсәрия Билева, Радмир Исәнгулов, Яңлыктар хезмәте.